Исәнмесез минем әкият яратучы дусларым. Без бүген сезнең белән Ирак, Һиндстан иленә сәяхәт итәрбез. Һәм хәзер ишетәчәк әкиятнең исеме «Иң матур кул» дип атала. Һиндстан иленең боргаланып ага торган зур елгасы ярында 3 байбикә хатын утыра икән. Алар өчесе дә кулларын алга сузганнар да бер-берсенә карашып мактанышалар икән. Минем кулым дөньяда иң матуры дип әйтә берсе. Икенчесе юк, минем кулым иң матуры, чөнки ул зифа, мамык кебек йомшак. Шунда өченчесе кушыла. Сез нәрсә? Дөньяда иң матур минем кул, камыш кебек сыгылмалы кул. Бары миндә генә ди. Әлеге бай хатыннары сөйләшеп торган җирдән ерак түгел, карт, хәерче, аш бер карчык узып бара икән. Алар моны күреп алганнар да кычкырырга тотынганнар. Эй, карчык, әйт әле, кайсы безнең кулы матуррак, минекеме, аныкымы? Юк, минеке матур дип тарткалаша булар карчыктан фикер ишетергә телиләр икән. Әлеге карчык буларга бик аптырап карап торган да юлын дәвам иткән. Бара икән бу карчык елга буйлап, яр буенда кер чайкап утыручы бер хатынны очраткан. Әлеге хатынның куллары кырда эшләп, салкын суларда кер чайкап каралып, яргаланып беткән булган. Кыяр-кыймас кына әлеге карчык бу хатынга сүз кушкан. Зинһар, бер телем ипиең булмасмы? Ачлыктан үләр хәлгә җиттем дигән. Һәм теге хатын моңа тиенчегеннән үзенең соңгы телем ипиен чыгарган да сындырып яртысын ашарга биргән. Карчык бу хатынга илә рәхмәтләр укыган да кулыннан җитәкләп әлеге бай хатыннар янына алып киткән. Менә сез миннән дөньяда иң матур кул кайсы безнең кулы дип сорадыгыз. Белегез, дөньяда иң матур кул аш кешегә соңгы телем икмәген бүлеп биргән кул дип җавап биргән. Ул кулдан да матуррак бу дөньяда кул бүтән юктыр дигән дә китеп барган. Теге 3 байбикә үзләренең зифа, камыш сыман, мамык кебек йомшак кулларына карап, аптырап калганнар ди. Балакайларым, сез дә үз кулларыгызны карый башладыгызмы? Бу әкиятнең мәгънәсен инде сез барыгыз да аңлагансыздыр. Дөньяда иң матур кул нинди кул? Әлбәттә, хезмәт иткән кул. Һәм дә инде бәләгә тарыган кешегә ярдәм кулы сузган кул дөньяда иң матур кул. Шулай итеп мин бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Гадәттәгечә, киләсе очрашуларга хәтле сау булыгыз.